Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда бәхет тәме тапшыруы. Безнең бүгенге чыгарылышыбызда катнашалар. Сүземне тыңлап, олы башларын кичи итеп бүгенге тапшыруга килгән улпат шәхесләребез, таныштыруга һич тә мохтаҗ булмаган күренекле кунаклар, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артистлары, без барыбыз да белгән һәм хөрмәт иткән Җавит абый һәм Зөлфия апа Шакировлар. Әссәламу алейкум, мөхтәрәм кунакларыбыз. Ва алейкум ассалам. Җавит абый, Зөлфия апа, әгәр дә рөхсәт итсәгез, без бүген сезнең гаиләгездә Рамазан ае ничек үтә икән, нинди гореф-гадәтләр бар, ураза Рамазан ае дигән изге сүз сезнең өчен ни дигәнне аңлата ул? Шуны белеп китәргә теләр идек. Рөхсәт бармы икән? Менә моторым сөйләле. Рамазан ае җитә. Шуннан да мин үзем Рамазан аен көтеп алам дип әйтергә кирәк. Чөнки шул кадәрле рәхәтлек, менә идә ниндидер менә бәйрәмгә әйләнә ул. Бөтенебез уразага керәбез әйбит. Шул кадәрле балалар белән, хәтта оныклар да ураза тотырга тырышалар инде тотылган кадәр. Менә беләсезме, бөтенебез бергә кергәч шул кадәрле рәхәт. Мин дә ял итәм бераз. Кухнядан. Кухнядан чыгып торам бит инде бит аш бүлмәсеннән. Менә аннары инде бергә утырып, менә авыз ачулары үзен итәрай бит. Анан иртән тагы шул сәхәр ашаулары бергә. Бик күңелле бит ул. Менә мин аны хәтта менә бу ураза аен әйме, теге гаилә бәйрәме кебек кабул итәм. Менә бөтенебез бергә җыелышабыз. Балалар да безгә киләләр. Авыз ачарга килегез дип олы улыбызга шалтыратабыз. Килен белән алар һәр вакыт ураза тоталар шулай. Алар килә, шул кадәрле күңелле менә. Җавит абый, сезнең гаиләгезгә инде ничә яшь икән һәм бу елгы Рамазан ае Зөлфия апа белән бергә каршы ала торган ничәнче изге ай исәпләнә икән? 38 ел. 39. Шулай үтте менә инде. 39. Ярар. Беләдер математикадан. Берәү булса инде 45 тиәри арттырып, рәхәт булгач менә шулай. 39 ел була, Алла биргән булса, августның 21-дә без инде 39 ел бергә яңа елны да шулай ук бер куяда барганыбыз юк. Һәр вакыт өйдә һәм шулай ук уразада да өйдә. Минем үземнең кичкенәдән үк гаит бәйрәмнәре исемдән нык калган. Без үскәндә, менә минем әни гомумән киң күңелле кеше иде инде. Без 5 бала үстек авылда. Әни бик аш-суга бик оста иде инде ул. Менә гаит бәйрәме җитсә, кичтән инде без һәр вакыт берәр шиләк сары ярма, тары ярмасын җуып, авылның теге башына барып, авылда 2 кенә кеше дә булыр иде. Көйле. Менә шушылай тия ярманы оннатадырык. Теге хәзерге кебек, хәзер җайлы. Кофемолкада да оннатырга була бит, мясорубкада да оннатырга була, ансы да электрический бит инде хәзер. Элек без шушы көйлегә барадык, чират торып авылда. Менә шушылай чират торадык, колонка буена чыгарып куядык. Урамда бит инде берничә җирдә генә су колонкалары буладыр. Чыгарып куябыз, шунда үзебез башта ярма җуабыз инде, күп иттереп инде теге. Аннан чират җиткәч шушыны бәләкәй вакыттан шушылай төйеп, оннатып иләк белән кайта торган идем мин. Әни кичтән инде баш ясап, тары тәйкмәге пешерәдер иртән. Гаиттән кайтучы бабайлар безнең үй аша үтәләр иде. Күп иттереп, олы бер зур кәстрүл белән әни тәйкмәк пешерәдер, иеп. Ул бит әле газда түгел, ул бит миштә. Аңардан да тәм теге шартлап теге шыраның янып тәйкмәк өстенә төшәр иде күмере. Аңардан да тәм нәйбер юк. Менә без ул бәйрәмне көтеп аладык кичкенәдән үк. Һәм менә мин шуны хәзер дәвам иттерәм. Балаларым тәйкмәк ашарга килегез бүген бәйрәм дип балаларны чакырып алам. Күршеләргә таратабыз менә тары тәйкмәген. Аны монда бик пешерүчеләр юк. Аны белмиләр дә хәтта Татарстанда. Мин инде бер телевидениедә бер тапшыру бар иде. Күңел нәрсә дип атадыр ул тапшыру. Менә шул вакытта мин аны бер пешереп тә күрсәткәнем инде моннан бер 25 еллар элек. Менә шуңа күрә шундый зур бәйрәм инде ул. Шундый
көңіллі бәйрәм көтіп ала торган. Синде дә шул ук гадәт. Безнең инде теге тәйкмәк дибез инде, без таба икмәге дә диләр, тәйкмәк диләр инде. Зөлфия апагыз да шулай гает көнне мине иртән гаеткә озатканда мәчеткә, ул инде аны пешереп, мине сыйлап, иртән сәгать 4-тән ул инде таба исе чыгару, бул безнең өйдә традиция. Хәзер тапшыруыбызның тәмле әңгәмә өлешенә күчәбез. Җәвит абый, Зөлфия апа, әлеге өлештә Зөлфия апага ифтар өстәле булыр. Җәвит абыйга иртәнге сәхәр өстәле. Шакировлар гаиләсендә ул нинди була икән? Җәвит абый гаилә башлыгы буларак сәхәр өстәленнән башлап җибәргез әле. Иртә белән нинди табын Шакировлар гаиләсендә? Менә безнең Зөлфия апа ялганнарга бирмәс. Мин иртән сәхәрдә манный буткасы ашарга яратам. Манный буткасы Туклыклы. туклыклы көне буена җитә, һәм инде өстәлдә җуып куелган шундый түгәрәк савытта монда хөрмәсе дә бар, монда кара җимеш тә бар, монда йөзем дә бар, финик тә бар. Менә мин шулар белән чәй ичеп, име? Менә миңа рәхәт шушлай табын әзер булса, миңа шушы җитә. Рәхмәт бик зур Җәвит абый. Без инде ифтарны барыбыз да көтеп алабыз. Зөлфия апа, сезнең ифтар өстәле нидән гыйбарәт? Ифтар өстәле иң беренче без су эчәбез. Хөрмә белән бик тәмләп су эчәбез. Һәм әзрәк ашамый торабыз. Аңардан соң кинәт кенә ашамыйбыз. Бер 20 минутлардан соң, шул бер 25 минутлардан соң гына утырып, шулпа, тәмле шулпа. Иң яраткан үземнең дә тукмаш теге. Үзем кискән. Үзем кискән тукмаш белән теге ашка теге бәрәңгеләр әллә нәрсәләр салмыйбыз без. Һәр вакыт аш безнең янтарный булырга тиеш. Анда тик тукмаш кына булырга тиеш. Шул ашны ашыйбыз. Аннары тәмләп, нәкъ авылдагыча ит белән бәрәңге рәхәтләнеп менә шушылай иттереп. Яшелчәләр әлбәттә. Гөбәдия белән чәйләр эчәбез соңыннан, әле ашашагач бераз тагы торабыз, ял итәбез. Кинәт кенә ашамыйбыз бер вакытта да. Менә ашларга барабыз бит инде, ифтар ашларына чакыралар. Анда инде тиз-тиз генә ашыйлар инде бөтенесе. Мин алай ашарга өйрәнмәгән. Мин ял итеп, шулай иттереп. Аннан кыен булып куя инде үземә дә. Теге кешегә карыйм да, кеше шундый ашый, тәмләп, шундый күп иттереп әйбит. Мин алай ашый алмыйм. Булар инде тарелкалар озаталар, әле Зөлфия Мин апа. һаман аш эчеп утырам әкрен генә. Мин үзем дә теге бик тегенне кеше түгелмен инде, кызу кеше түгелмен. Шунлык белән менә шушылай иттереп, аннан соң гына утырып яңадан тәмләп, гъбәдияме анда, алма пирогларыма, сметанниклар белән тик үзем пешергән генә. Мин кибеттән бер вакытта да ифтар ашлары үткәргәндә дә алмыйм пироглар. Үзем бисмиллалап, үзем пешергән, теге тәмле булган ризыкларны гына шушылай иттереп ашыйбыз инде. Әлемә турып сен сөйлисәң, мин инде шул тукмашлар шашасы килә башлады. Чөнки Зөлфия апагызның аның, мин аны һәр җирдә дә әйтәм, аның җеп кебек кенә кискән тукмашы, аны беркем дә алай итеп кисә алмый. Шуңа күрә тәмле, чөнки ул бисмиллалы, чын күңелдән. Ризык бит шулай. Әгәр дә бисмиллалы ризык булса, әйтәләр бит теге кибеттән алган эпи кала, аннан кире ваклана башлый, ниндидер тәме дә юк, ашап бетергәннән соң тагын карын аша. Чөнки анда бисмилла юк. Инде өйдә пешкән ризык ул бисмиллалы, шуңа күрә Зөлфия апагызның кулы шундый. Безнең тапшыруыбызның башында өстәлдә Җәвит абыйның күркәм шигырь җыентыклары тора. Җәвит абый, әгәр дә сездән бер шигырь укуны сорамасак дөрес булмас иде, мөмкинме икән? Бик рәхәтләнеп, чөнки төрле темаларга язган шигырьләрем бар. Име, менә безнең гаиләне инде барыгыз да беләсез. Күпләр инде матур гаилә, үрнәк гаилә диләр. Шуңа күрә без гаиләләрне барсында шулай булуын телибез. Чөнки гаилә корырга ният кылган икән, адәм баласы ул арада мөхәббәт булырга тиеш, бер-беренә мөнәсәбәт булырга тиеш. Шуңа күрә инде матур яшәүнең сире нидә дисәгез, менә шушы шигырьдә безнең гаилә турында матур яшәүнең сире бөтен серләре ачылган. Син бәхетлеме дисәләр, Аллага шөкер димен. Безгә дә әйтегез диләр матур яшәүнең сирен. Матур яшәүнең сире ул һәр кешенең үзеннән. Бер-береңә яратам дип
әйткән жылы сүзіңнән, матур яшәүнең сере ул аңлаудыр бер-береңне. Бисмиллаңны әйтә-әйтә башлаудыр һәр көнеңне. Матур яшәүнең сереме дөнья яратудадыр. Бер-берең өчен üzülеп һәр чак җан атудадыр. Матур яшәүнең сере ул шөкер итә белүдер. Бәлки дус туганнарыңны үтә якын күрүдер. Матур яшәүнең сереме бәлки көнләшмәүдәдер. Берең сөйләгәндә берең бәлки эндәшмәүдәдер. Аның сере бер-береңә бәлки юл куюдадыр. Арадагы мөхәббәтне яңартып турудадыр. Дөньяда бәхетле булып яшәргә телисеңме? Теләсәң чит ят кешегә шиша күрмә сереңне. Без уен өлешен башлыйбыз. Җавит абый, Зөлфия апа, хәзер сезнең белән уен уйнап алабыз. Без сезгә бер сорау бирәчәкбез. Ул тормыш иптәшегез турында. Сез аңа дөрес иттереп җавап бирергә тырышырга тиеш. Соңыннан тормыш иптәшегез үзе дөрес җавапны әйтәчәк. Җавит абый, хәләл җефетегез Зөлфия апаның табынында гына була торган ризык нинди икән? Бу бары тик аныкы гына шулай шәп чыга. Менә тыкмашны әйтеп киттегез инде. Зөлфия апагыз гына пешерә торган. Менә тыкмашын шул аныкы гына нәзек дигән кебек. Зөлфия апагызның андый ризыклары бик күп. Хәтта аның кайсы берсенең исемен дә белмим. Мин сорыйм, бу нәрсә? Исемен Зөлфия апаң әйтә, мин андыйны ишеткәнем дә юк. Но Зөлфия апагызның бөтен пешергән ризыгы да тәмле. Аның менә иртән без утырып коргына чәй эчкән юк. Менә ул сырник дибез индеме? Сырник. Аны нинди генә оннан пешерми. Ул әле әйтә, чөнки мин бит симерүгә бик күп ашарга ярамый, мин симерәм. Безнең нәсел шундый. Эре сөякле тиз симерүчән, бу диетический. Монда он юк. Папа димем мин сиңа. Папа, он булмагач нәрсәдән соң? Я ул менә шушындый аны алыштыра торган шундай әйберләр белән, әмма дә ләкин бер уйлап караса, онсыз бит инде камыр ризыгы булмаска да мөмкин. Әле бер көн генә нәрсә пешергән иң әле шундый. Рис ниннән генә пешердем дидең. Сырник, запеканка. Зөлфия апагызның бөтен ризыгы да аның уникаль, бөтен ризыгы да әйбәт. Бана бар кеше пешергән ди. Дөрес әйттең, чөнки мин бер генә төрле ризык пешермим. Һәр вакыт теге эзләнеп, уйлап, теге ятрак әйбер пешерергә тырышам. Шуңа күрә Җавит абый аның исемнәрен дә белеп бетерми, бу нәрсә ди ул утырып ашаган. Мин әйтәм, теге вакыт пешергәнем бит дим. Ди. Әле бер көн кара торт пешердең син балалар килгәндә. Ансы да папа менә син симерми торган, онсыз пешерә торган. Банан, анда какао, йомырка. Менә бит. Рәхмәт бик зур. Зөлфия апа, хәзер киләсе сорау сезгә. Җавит абыйның иң яраткан ризыгы нәрсә? Кызык сорау. Аның өчен бу җиңел сорау. Беләсезме, Җавит абыйгызны анда кешене талымсыз диләр бит. Нинди генә ризык пешерсәң дә ул рәхмәт әйтеп, тәмле дип ашый торган кеше. Ул бер вакытта да ризыктан гаип эзләгәне юк. Ул һәр вакыт минем әни дә шуңа күрә аны бик яратадыр. Хәлимә апа да ярата, туганнары ярата. Ул нәрсә генә пешерсәләр дә кая гына кунакка бар. Ул рәхмәт әйтеп, тәмләп шуны ашый белә. Бер вакытта да ризыктан гаип эзләгәне юк. Ул ризык бит ул булай да истәлгә килгәндә куркып килә ди. Миңа бүген нәрсә дип әйтерләр икән инде дип. Шуңа күрә нинди генә ризыкны пешерсәң дә тәмле дип ашый белә. Иң яраткан ризык әйт әле. Мин әйтәлмим инде иң яраткан ризыгыңны. Нәрсә пешерсәм шуны. Иргән вакытта Тукмачлаш инде. Шул тукмачлаш белән гашык булды инде. Тукмачлаш мин. Аны сөйләгәнебез дә бар инде. Мәйтәм төшке ял вакытында эшлибез бит инде районда. Ул туганнарында тора. Мәйтәм киләм төшке ашка бер нәрсә әзерләп куялы. Ресторан, столовой туйдыра бит инде. Ул вакытта өйләнмәгән чак. Зөлфия апагыз аш пешереп куйган тукмачлаш. Мин белмим инде. Бер тәрлинкә ашаганны да хәтерлим. Зур тәрлинкә әле ул элеккеге тирән. 2 тәрелка ашаганны да хәтерлим. Но өченчесен сорап алганда Зөлфия апагыз әйткән. Мин уйлап куйдым, шушындай убыр ирең булмасын дип.
Кубасы тұрған, міне қадай тағараның амин деген шағына тұры келіп, Аллаға шүкір. Нендегіне борыш, сәләнкі, еме тұқмашлаш, нендегіне аштырсын, дәрс ашыйсың дейді, тұқмашлаш. Рахмат бик зур Зөлфия апа, Җавит абый. Хәзер Җавит абый сезгә сорау. Сез бәйрәмнәрдә Зөлфия апага бүләкләр бирәсезме? Ай, Алина. Бүләкләр бирегә яратам. Ну, илгерәк яратадыр бирегә, аннан керинде. Хәзер инде дәрсә бирсәң дә Зөлфия апаңны шаккаттырып булмый. Дәрсә бирсәң дә аны шаккаттырып булмый. Чөнки аны бөтен әйбере дә бар. Шуңа күрә мин Зөлфиягә әйтәм, матурым, нәрсә кирәк, үз теләгән әйбереңне үзең ал. Чөнки акча аңарда. Мин шулай гына кытылам. Беренчедән, Җавит абыйгыз бүләк ала белми ул. Элек теге Дөрес әйтә. бүләк ала белми. Элек теге иләнешкән мәлләрдә, аннан инде теге балалар туган вакытларда кирәксә кирәкмәсә дә ул аны аңлап та бетерми. Нәрсә икән, нинди таш икәнен дә бит. Ул миңа ярыймы, ярамыймы? Ола да кайта инде ул нинди матур әйбергә күзе төшә, алтын манда, алтын алкамы, комплект шул алтыннардан. Ә мин теге бик Алтын яратмый. алтын гомумән минем металл түгел. Ул инде ала да кайта инде шуннан Җавит мин әйтәм. Андый вакытта син миңа әйтмичә алма, әйдә бергә барабыз димен. Ул бит теге һәрбер кешенең нинди йолдызлык астында туган үзенең ташы бар, үзенең металлы бар, әйбит. Карап, мин үзем бүләк сайлаган вакытта да бик озак сайлыйм. Кешегә кирәкле булсын ул, кеше файдаланырлык булсын ул, истәлекле булсын ул дип һәр вакыт озак сайлыйм. Шуңа күрә Мин бүләк әйдә ди, акча ди. Әйдә бергә барып алабыз, я үзең генә бар ал ди инде ул хәзер инде. Шуңа күрә ул яктан миңа берәй-бер дә жәлләми, Аллага шөкер. Yok, biz andan kere бүләк алу, biz бүләкне bir-birimizге бүләк ясарга яратабыз. Ни өчен? Чөнки менә бик шундый даталар була. Бәлки bir-birим белән 25 ел бергә яшәгән, 30 ел, 35 ел яшәгән. Шуңа күрә без киңәшәшәбез дә үзебезгә иң кирәк әйберне барып, менә шулай итеп сайлап, ул бөтенебез өчен дә файдалы булырга тиеш. Балалар өчен дә, үзебез өчен дә, йорт өчен дә һәм менә шундый бик саллы гына бүләк алырга яратабыз. Шулай бит? Андый безнең гадәтебездә бар. Бар. Менә котылдым әле бу җаваптан. Без хәзер фәлсәфә өлешенә аяк басабыз, һәм аның кагыйдәсе мондый. Җавит абый, Зөлфия апа, сезнең өчен изге Рамазан, ураза дигән изге сүзләр ул ни дигәнне аңлата икән? Күңел төбе җавабы мөмкин булырмы бу өлештә? Ураза айы ул минемчә ул сынау айы дип әйтер идем. Чистарыну айы, аннан кире менә сабырлык тили бит инде. Аннан кире менә без бит инде хәзер соңгы вакытта туганнар белән дә күп кеше аралашмый бит инде. Ераклаша, һәрбер кеше үзенә үзе йомылып, идән чыкмый башлый бит инде. Менә бу ураза айында менә ифтарларга дәшәләр, туганнар белән очрашалар бит, бәйрәм бит. Дусларны барлау дип әйтер идем мин. Менә бик кирәк мөселманнарга, бигрәк тә безнең халыкка. Аннан кире теге кайбер кеше сараннанып, бер тиен акча чыкмаса ярар иде дип куркып утыра бит инде. Менә бу ураза айында үзеннән үзе бит. Шундый теге юмартланасың. Сабыйларга да хәер бирү, менә картлар йортына бару, бит, изгелекләр кылу айы дип әйтерим менә мин. Менә минемчә шулай. Менә мин шулай дип кабул итәм. Мин дә менә Зөлфия синең сүзләрне куәтләп, беренчедән изге Рамазан айы дип әйтәләр. Ул изгелек кылу. Сүзе уже изге. Аның сүзе әйтеп тора, изге Рамазан айы. Эшләүне Менә бар шундый гаиләләр, без әлхәмдүлилләh шөкер, нәрсә ашарга телибез, шуны ашыйбыз. Нәрсә кияргә телибез, шуны киябез. Ә бит шундый гаиләләр бар. Алар бит бер телем икмәккә име менә тилмереп
хәтта кайсы бер кешенең өстәлендә хәтта менә шикәр дә булмаска мөмкин. Андый гаиләләр дә бар. Менә бу аз гына бу дөньялыкка башка күзлектән карау. Әле син мондый, әле синнән дә начар яшәүче кешеләр бар. Бер тәгам ризыкка тилмергән кешеләр бар. Аннан кире үзеңне сынау айы, ярдәмләшү айы, юкка гына бит мохтаҗларга садака бирегез. Алар да аз гына булса да шушы матур дөньяның әз генә булса да тәмин. Менә сез татыган ризыкның, аларның да шушы ризыкны бәлки әз генә булса да тәмин татып карыйсы киләдер. Кешене уйландыра торган ай. Шуңа күрә без ураза айы, ул аның бит әле ураза аенда да шулай бәйрәмнәре бар. Әле ул садака бирә торган көн бар. Деме? Ул бит безнең гаилә дусларыбыз арасында да, аралашкан кешеләр арасында да менә мохтаҗ кешеләр бар. Без беренче чиратта менә бу без инде ел дәвамында да алар белән аралашып ярдәм итеп яшибез, әмма ләкин бу инде ураза аенда тагын да рәхәтлек. Кешегә бит ул биргән саен теге мал кире үзеңә кайта. Күпме бирәсең, шул кадәр үзеңә кайта диләр. Җавит абый, тапшыруыбызны сезнең күркәм шигырегез белән бетерсәк дөрес булыр. Рәхим итегез әле. Менә безнең мөселманнар өчен җомга көн ул көтеп алынган көн. Ике гаиттән улы бәйрәм. Гаиттән дә улырак бәйрәм. Шуңа күрә шигырым да изге җомгалар белән дип атала. Бүген җомга, изге көн, мөселманнар мәчеттә. Дуа кылып кайттым әле, калмадым мин дә читтә. Иман йортына китерә бер көн безнең юлыбыз, ахыр чиктә ярдәмне дә без Худайдан сорыйбыз. Хәллеме син, ярлымы син, бер һаваны сулыйбыз, бу җиргә без мәңгелеккә килгән кебек уйлыйбыз. Җитәр дидем бала йөрү, башны чөеп югары, Аллаһтан да бүйегрәк бер кемнең юк булганы. Кул күтәреп дуа кылдым, укыдым белгәннәрне, күз алларыма китердем, нигәдер үткәннәрне. Башкаларга гына ияреп барып кайттым сәҗдәгә, минем кебекләр бар шактый, килүчеләр тәүбәгә. Барына шөкер итмибез, азындык кутырабыз, егылсап турып басканда Аллаһка тутынабыз. Күпме булса да җитми дөньялыктай адәмгә. Дугасыз яшәгәнгәме гомер дә үткән кебек әрәмгә. Аллаһтан сорыйбыз ярдәм, тагын кем барсын ялварырдай. Намазга вакыт тапмыйбыз, әлдә кичерә Ходай. Мәчет күтәрмәсен атлап чыккач, бүтән шәрак караш заманга. Миңа да вакыттыр инде бәлки, басаргадыр намазга. Мустимәсен. Амин. Бик күркәм шигырь. Амин шулай. Рәхмәт Җавит абый. Җавит абый, Зөлфия апа, бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Шундый матур, җылы күңелле әңгәмә булды. Тагын да күрешүләр насыйп булсын. Амин. Амин. Шатлыклы, күркәм, менә шундый мәшәкатьләрдә генә күрешүләр булсын. Тагын да озак еллар шундый ураза гаетләрен, уразаларны, изге бәйрәмебезне каршы алырга язсын. Гаиләләр матур булсын, тату булсын. Шулай матур. Әлбәттә, уңышлар сезгә киләчәктә дә менә бу хозур телевидениесе эшләп торсын. Безнең мөселман кардәшләребезгә барып җитсен менә бу безнең тапшыруларыбыз. Иман нуры чәчеп яшәгез. Иман нуры чәчеп Рәхмәт яшәгез. Зөлфия апа, рәхмәт Җавит абый. Амин шулай булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар игътибарына да исләренә төшерәм. Безнең бүгенге тапшыруыбызда катнаштылар. Сүзебезне тыңлап, улы башларын кичи итеп килгән улпат шәхесләребез, таныштыруга һич тә мохтаҗ булмаган мәшһүр кунакларыбыз, без барыбыз да белгән һәм хөрмәт иткән Татарстанның һәм Башкортстанның халык артистлары Җавит абый һәм Зөлфия апа Шакировлар. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бәхет тәме тапшыруын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Ә без сезнең белән иншаллаһ киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Сау булыгыз.